Укытучы үз эшенә кайнар гашык артист, рәссам булырга тиеш. Антон Чехов шулай диде. Ул үзе дә күп яклыша кыз, язучы, публицист, табиб, җәмәгать эшлеклесе, дөньяның танылган драматургларының берсе. Исәнмесез, бу белем дөньясы. Бүген без укытучының роле турында сөйләшербез. Алдагы минутларда безнең тапшырыбызда. Беренче тапкыр яшь педагогларга багышлау ничек уза? Клянусь быть примером человека с активной гражданской позицией, любящего Родину, ответственно относящегося к достижению наивысших профессиональных и личных результатов. Белем алтын Татарстан укучылары нинди уңышларга иреште? 8-нче класстан бирле стоматолог буласы килде. Именно ортодонт областында. Гадәти булмаган табылдык. 70 елдан соң Мәскәү укучысының мәктәп көндәлегендә нәрсә тапканнар? Ел сайын Татарстан мәктәпләренә 1000-гә якын яшь укытучы эшкә килә һәм аларның һәрберсе үз һөнәренә багышлау сыйры аша уза. Укытучы булу ул яшәү рәвеше, педагог күп яклы шәхес. Бу һөнәрдә осталык дәрәҗәсенә ирешү мөмкин түгел. Укытучы даими камилләшергә, үсәргә тиеш. Мәктәпләрдә яшь белгечләрне зур шатлык белән көтәләр. Ел сайын укытучылар саны артса да, шул ук вакытта аларның җитмәве сизелә. Татарстанда яңа уку йортлары ачыла, профильле сыйныфлар арта бара, белгечләргә ихтыяҗ арта. Казанда яшь укытучыларга багышлау тантанасы ничек узды? Надия Кадимова сөйләр. Яшь укытучыларны тантаналы рәвештә котлау чарасында ике телдә, татар һәм рус телләрендә укытучы анты яңгырады. Клянусь быть примером человека с активной гражданской позицией, любящего Родину, ответственно относящегося к достижению наивысших профессиональных и личных результатов. Укуны уңышлы тәмамлап, биология һәм химия фәннәрен укытырга ниятләгән Фәридә Ибрагимова үзенең укытучылык эшчәнлеген туган ягы Мамадыш районында башлап җибәрә. Мин инде әйтеп узасым килә, 5-нче курстан бирле эшкә кердем. Мин инде 1 ел буе эшлим. Яшь кешеләр мәктәптән куркалар, кайтмыйлар. Инде эшкә керергә җыенсалар да инде шәһәр җирлеген сайлыйлар. Минемчә бу стипендиаль поддержканы бик яхшы дип уйлыйм. Аларны авыл җирлекләренә кайтарырга, анда балаларны укытырга зур этәргечләр дип саныйм. Татарстан Республикасында 2016 елдан бирле яшь укытучыларны әзерләү өчен стипендиаль ярдәм күрсәтү проекты эшләп килә. Әлеге проектның төп максаты республика районнарында укытучылар җитмәү мәсьәләсен хәл итү. Моның өчен педагогика өлкәсенә укырга керүче абитуриентлар уку йорты һәм муниципалитет белән район җирлегенә кайту турында килешү төзи. Менә шушы укытучы профессиясын сайлагансыз икән. Бүгенге көндә республикада химия, биология, физика, математика, чит телләр һәм башлангыч сыйныф укытучылары җитми. Яшь укытучыларга үз үсешләре өчен һәм һөнәри өлкәләрендә уңышлырак булу өчен укыту программасы киңәйтеп бирелә. Сайлаган төп фәннәрен укытудан тыш, уку йортлары аларны чит телләр белгечлеге буенча да укыта. Менә шундый ике һөнәр иясенә лайык булу белән алар отышлы да инде әйтәсем килә. Менә яшь укытучыларны шушы һөнәргә багышлау, аларга рәхмәт сүзләр әйтеп, аларны шушы эшкә кертеп җибәрү, ул безнең дә бик зур бурычыбыз. Укытучыларны билингваль, полилингваль программа буенча укыту, аларны ул төрле мәктәпләрдә, рус теле мәктәпләрендә, татар теле мәктәпләрдә укытырга мөмкинлек бирергә дигән сүз инде. Һәм шул вакытта алар әле яңадан фәннәрне дә, кайбер фәннәрне дә инглизчә укытырга мөмкинлекләре булачак. Менә шундый юнәлештә эш алып барыла. Бүгенге көндә Казан Федераль университеты, Алабуганың КФУ институты һәм Яршаллы шәһәренең Дәүләт педагогия университеты кысаларында республика бюджеты исәбенә 600-дән артык кеше стипендия проектларында катнаша. Уңышлы укыган студентларга республика ай сайын 15 мең күләмендә стипендия түли. Аннан соң укуны тәмамлаган яшьләр кимендә 5 ел дәвамында укытучы булып эшләргә тиеш булалар. Аларның 237-се ике һәм күп телле мәктәпләрдә хезмәт куярга әзерләнә.
Бердәм дәүләт имтиханында 100 балны ничек алырга, бөтен Россия һәм халыкара олимпиадаларда ничек җиңәргә? Бу хакта интеллектуаль турнирларда катнашучылар, призерлар үзләре һәм дә аларның педагоглары сөйләде. Фән олимпиадаларында җиңүчеләрне һәм дисциплиналар буенча 100 бал җыючыларны әзерләүче укытучыларның роле һичшиксез бик зур һәм кыйммәтле. Исегезгә төшерик, быел Татарстан дәүләт имтиханнарында иң югары нәтиҗәләр буенча Россия лидер төбәкләре төркеменә керде. Мәсәлән, бер фән буенча югары бәяне 214 укучы алды, ә 11 укучы 200 балга яза алды. Бүтән Россия олимпиадаларында җиңүчеләр һәм призерлар саны буенча нәтиҗәләр таң калдыра. Алар саны буенча Татарстан 9нчы ел рәттән 3нче урынны саклап кала. Шул ук вакытта эш нәтиҗәлелеге буенча безнең республика 2нче урында. Мондый нәтиҗәләргә ирешү мөмкинлекләрен Эльвира Зинатуллина белеште. Алмаз Вакилов булачак медик. Югары сыйныфларда укыганда ул тормыш юлын нәкъ шушы өлкә белән бәйләргә булган. Шул ук вакытта катлаулы медицина өлкәсендәге уку йортына имтиханнарын югары балларга биргән очракта гына керә алачагын да аңлый ул. Егетнең тырышлыгы аңа хыялын тормышка ашырырга ярдәм итә. Бүген ул 2 имтиханны да химия һәм биологияны 100 балга тапшырган укучыларның берсе. Мин әкрен олимпиадаларга йөри башладым. 9нчы класста мин химиядә булдым олимпиадада. И 11нче класста мин биологияның региональный этапта участвовать иттем. Олимпиадалар бик яхшы булышалар. Чөнки күп китаплар укыгач ул үзеңә яхшырак була, үзең күбрәк аңлыйсың, яңа әйбер беләсең. 8нче класстан бирле стоматолог буласы килде. Именно ортодонт областында. Московский государственный медицинский стоматологический университетны бетерәсе килә, яхшылап. И шулдан соң китергә ортодонт обучениесына. Шуннан оны бетереп, пока планнар шундый и возможно Казанга кайту. Укучыларның уңышларында һичшиксез укытучыларның, мәктәпнең ярдәме зур. Олимпиада җиңүчеләре һәм имтиханнарны югары балларга бирүчеләрне тәрбияләүдә республика тарафыннан да ярдәм күрсәтелә. 2018 елдан Татарстанда гомум предметлар буенча Россия күләмендәге олимпиаданың призерлары һәм җиңүчеләрен әзерләгән укытучыларга ярдәм күрсәтү гранты эшләп килә. Әлеге грант кысаларында укытучылар киләсе уку елы дәвамында 10ннан 40 меңгә кадәр акчалата бүләкләр алалар. Әмма укытучы өчен иң кыйммәтлесе ул укучысында белемгә омтылыш, мәхәббәт уяту. Алмазның укытучысы Татьяна Ильичева уңышлы укучыларны тәрбияләү серләрен уртаклашты. Своей главной задачей педагогической деятельности я Укыту эшчәнлегемдә төп максаты битеп баланы имтиханга 100 балга бирүгә әзерләүне түгел, ә үз фәнемә мәхәббәт уятуда күрәм. Химия фәне катлаулы дип саныйм, әмма аңа карата мәхәббәт уятсаң, аны өйрәнүе дә җиңелрәк була. Алмаз белән дә шулай булды. 8нче сыйныфта ул әле фән белән кызыксына башлады. Баланың теләге һәм аңа ярдәм итәрлек кадрлар булса, югары нәтиҗәләргә дә ирешеп була. 2020-21 уку елында Татарстан имтиханнарны 100 балга биргән иң күп укучылары булган 6 регион исемлегенә кергән. Алдагы уку елына караганда мондый укучыларның саны 18 кешегә күбрәк. Мондый нәтиҗәләргә ирешер өчен республикада зур эшчәнлек алып барыла. Татарстанның Мәскәү һәм Санкт-Петербургны гына уздырып, инде күп еллар дәвамында 3нче урын алуы сәләтле балаларга төрле юнәлешләрдә бик зур игътибар бирелүе турында сөйли. Республикада эшләнелә торган өлкәләр күп кырлы. Бу интеллектуаль турнирларда уку әзерлек җыелышлары, укытучылар өчен семинарлар һәм конференциялар һәм Россия күләм, республика күләм олимпиадалар оештыру. Республикада олимпиада хәрәкәте шулай ук көчле. Үткән уку елында Татарстанның 43 укучысы халыкара олимпиадаларның призерлары һәм җиңүчеләре булганнар. 2018 ел белән чагыштырганда аларның саны 2 тапкырдан артыкка үскән. Быел безнең Россия Федерациясе дәрәҗәсендә 211 олимпиада призеры һәм җиңүчесе бар. Без 3нче урында торабыз. Бу зур хезмәт. Хезмәт үз нәтиҗәләрен бирә. Әйтелгәнчә, яңа олимпиада үзәге төзедек, аны серьез программалары белән тулыландырдык. Алар белән киләчәктә эшләү өчен килешү төзедек. Үткән уку елында Татарстанда имтиханнарны 100 балга 236 укучы тапшырган. Мондый нәтиҗәле эшләрнең саны буенча алдынгылардан Казан, Яршаллы, Әлмәт шәһәрләре. Бердәм дәүләт имтиханнарында иң югары баллар җыйган укучыларга 15 мең күләмендә акчалата бүләкләү бар. 2 фәннән 100 балл җыйганнарга 25 мең бирелә. Иң югары баллар җыйган укучылар арасында иң популяр юнәлешләр булып, мәгълүмати технологияләр, медицина һәм икътисад юнәлешләре кала.
Мәскәүдә урнашкан торак биналарның берсендә ремонт вакытында узган гасырның 50нче елларындагы мәктәп көндәлеге табылган. Анда нәрсә язылган иде? Хуҗасын таптылармы? Бу хакта Нияз Рахман кызыклы тәнәфес рубрикасында сөйләп үтә. Исәнмесез? Мәктәпкә әзерләнә башладыгызмы инде? Форма, дәфтәр һәм көндәлекләр алдыгызмы? Юк икән, ашыгыгыз, вакыт күп калмады бит. Көндәлек дигәннән, менә сезгә бер кызыклы яңалык. Мәскәүдә тәрәзә алыштырган вакытта бер бик кызыклы табылдыкка юлыгалар. Ул 1957-1959 еллардагы 6А сыйныф укучысы Сергей Маргонинның көндәлеге. Малайның билгеләре уртача, арифметикадан 2, тәртип өчен 3, рус теле буенча биремнәрне эшләмәгән дигән кисәтүләрне күрергә була анда. Интернет аша бу көндәлекнең хуҗасын эзлиләр. Сергей Маргонинның улы бу безнең әтинеке дип хәбәр сала. Баксаң, ир кеше якты дөньядан 6 ел элек киткән икән. Билгеләре начарлыгына карамастан, әти радиоэлектроника өлкәсендә инженер булып эшләде дип сөйли улы. Их, минем дә көндәлегем бар иде, хәзер менә шуңа күз салыр идем дип уйлап куйгансыздыр күпләрегез. Я вообще сначала подумал, что это розыгрыш какой-то. Вот, и не отнесся к этому серьезно. Ну, потому что первые сообщения, которые я получил, они были без фотографии. И фотография не открывалась, да, и я не мог вообще понять, о чем идет речь. Күңел хәтере бер нәрсәне дә онытмый. Америка Кушма Штатларында яшәүче 34 яшьлек Алекс Пик Россиягә омтыла. Аның генетик хәтере уянган. Баксаң, аның чын исеме Александр Тимофеев икән. Ул Санкт-Петербург шәһәрендә туа, 1997 елда АКШтан аны бер гаилә уллык калып китә. Әнисен исә ана хукукларына мәхрүм иткән булалар. Хәзер ул Россиягә кайту турында хыяллана. Мин үзебезнең пилмәннәр, ишек алдындагы тоганнар һәм кояшлы иртәләр, шулай ук карлы бураннарны сагындым ди. Әлбәттә, иң зур хыялы әнисен эзләп табу. And if she's out there, you know, which I hope, and all is well, I am looking forward to reuniting. It doesn't matter which way it is. I don't want to get too much into the details about it, but no, my experience over here has been relatively well, and I look forward to coming back and visiting, but I always wanted to come back home. You know, that's where I'm from, and I will always consider Texas my home, but Russia is my birth country. So I think I have a lot of skills that I've been given that I can probably use, and I'm very much looking forward to putting them to practice. Футбол буенча дөнья чемпионатында аңын җыйган Дания уенчысы Кристиан Эриксонны хәтерлисезме? Аның йөрәге туктаган иде, хәзер ул үзе башкаларга көч бирә. Кристиан 9 яшьлек Иви исемле кызга булыша. Баланың йөрәгенә кардиосимулятор куяр алдыннан футболчы аның белән элемтәгә чыга. Борчылмаска инде һәм барысы да яхшы булачак ди. Афәрин Кристиан, кеше хәленә керә белү, ул үзе зур йөрәкле булуын күрсәтә. Туган көнгә кемне чакырасың? Әти-әниләр арасында аниматор сайлаганда бу бер баш бәласенә әйләнә. Инде герой балаларны шаккаттыра алачак. Американың Оклахома штатында яшәүче бер әни барсын да уздыра. Ул кар кешесе чакыра. Аны матур итеп киендерәләр, башына бантик, итәк киертәләр. Тик тәрәзәдән күрү белән балалар еларга тотына. Хәтта этләре дә куркуга бата. Бары тик әниләр барып исәнләшкәч кенә тынычланалар. Маша һәм Аю кабаттан рекорд куя. Бу юлы без яраткан мультфильм халыкара рейтингта 1нче урынны ала. Барыт аналитик компаниясе 60 көн дәвамында балалар өчен кызыклы булган материаллар караучыларның ихтыяҗлары белән кызыксына. Нәтиҗәдә Свинка Пеппа, Щенячий патруль һәм Улица Сезам кебек проектларны артта калдырып, Маша һәм Аю 1нче урынга чыга. Менә бит безнекеләрне бөтен дөнья карый. Бүгенге менә шулар иде. Очрашырбыз. Пока-пока. Мәгариф өлкәсендәге барлык кызыклы яңалыклар турында социаль челтәрләрдәге аккаунтларыбызда белә аласыз. Анда ук программаларыбызны да карагыз. Икенче кешене тәрбияләү өчен без барыннан да элек үзебезне тәрбияләргә тиеш. Рус әдәбияты классигы Николай Гогольның сүзләренең мәгънәсе шунда. Үзебез дә иҗади омтылышта яшәп, эшләп, без балаларны яңа казанышларга рухландыра алабыз. Киләсе атнада очрашырбыз. Сау булыгыз.